Рәхмәт. Сул аяк белән. Күзләрне онытмыйбыз. Әйдә кил биргә. Бер. И сул якка. Без моны так ясың, җиләкне алсың и тунырасың, biraz чыгартың морозилкадан biraz ята, шикәрләсең. Аннан соң ничек түгәрәк камырны җәйсең. Аннан соң и пошоклап беләнчик бизәклисең. Шуннан соң духовкага. Киемем беләгенә хезмәт итәм. Үзем татар киемеңне күрсәтеп йөрим, бүтән эшли алмыйм бер нәрсәдә. Һәр елны киләсезме шушы печән базарына? Былтыр килдем. Былтыр только шушы калфак белән шушы ни белән килгән идем. Кофта юбка белән инде яшьләргә ошады. Яшьләр төшерделәр, бөтен интернетны тутырганнар. Яшьләргә үзебезнең татар халкы, татар милләте, татар киемнәре ошый. Печән базарында татар телен үстерү өчен бик күп әйберләр табып була. Иң мөһиме ул китаплар. Кызлар өчен әлбәттә ул күлмәкләр матур, читекләр, сумкалар, бик матур шигелгән һәм татар узорлары куелган әйберләр. Безнең планда шундый печән базарын Мәскәүдә дә уздырырга һәм киләчәктә Гүзәл Гиниятова белән элемтәдә һәм аның белән шундый матур, сыйфатлы һәм кирәкле печән базарын Мәскәүдә үткәрергә кирәк булуын дип сөйләштек. Алар безгә үзе идеялары белән булышачак һәм безгә киләбез дип әйттеләр. Бүген инде ахыры көн без Мәскәүгә шундый хыялый впечатлениялар белән китәбез. Наподобие проводятся в Москве, то есть это в основном благотворительные ярмарки, посвященные окончанию месяца Рамадан, где в основном все деньги, которые собраны на ярмарке, передаются на благотворительные цели. Ну, на самом деле хороший формат, единственное, побольше людей, побольше непосредственно тех людей, кто выставлялся бы и представлял бы свою продукцию. Больше хочется национальных каких-то моментов, не там рубашки, книжки, еще что-то, а именно что-то национальное. Мәскәү өлкәсе делегатлары белән без ел дәвамында бик якыннан эшлибез, аралашып торабыз. Минемчә ул иң көчле шундый оешмалар җыелмасы. Һәм бу форумда да Ништер 2 ел элек безне әзрәк тәнкыйтьләп алганнар иде алар. Теге ни өчен менә Мәскәү делегациясына җитми анда бу җитешсезлек булмады дип саныйм, чөнки аларны белән алдан күрешеп, программа буенча сөйләшеп, кая эксперт кирәк, кая чыгыш ясаучы кирәк, кая анда ярдәм кирәк. Бөтенесенә дә без аларны тартык, хәтта бергә ясаган, бергә уйлап тапкан, язган проектта презентовать иттек. Активлык та күрсәттеләр, үзебез дә шулай теге әйе тәкъдим иттек. Һәр яклап шулай инде. Менә ел дәвамында барбер күренде, менә тел мәсьәләсе буенча да башка эшләрдә дә кем менә безнең терәк булды, без кем белән эшләдек, алар үз нияте белән кем шул татар эшендә актив булды, без аларны тартырга тырыштык инде, чыгыш ясарга һәм башка эшләргә. Бу 2 елны эшлик әле. Ул теге хәзер инде булды инде, соңга 2 елны утырабыз инде дигән сүз түгел. Без барыбер теге ахырына кадәр бөтен эшләрне эшләп, форумда да без билгеләп куйдык, менә 50 елга кадәр картаны, име? Ул нәрсә өчен кирәк? Менә бездән соң килә кеше, ул ачып карый шул картаны. Карый, менә бу егетләр менә монда туктаган икән, име? Документ була инде шул картайы. Һәм ул карый да, булар бу урында туктаган икән. Без хәзер моннан башлап 1000-га кадәр барырга тырышырбыз дип карыймы? Алардан соң килгән кеше, булар монда туктаган икән, или чигенгән икән, без тагын бу якка барабыз дип менә шулай. Минемчә менә шундый алмаш булырга тиеш. Менә олыларда ешешри теге, я бәхәсләшәләр, яшьләрне дә бүләләр, име? Менә төбәкләрдә ниләрдә шундый очраклар була.
Минемчә ул дөрес түгел. Менә төрле оешмалар булса да, бер төбәктә, бер шәһәрдә, бер җирлектә алар шул максат, шушы карта буенча бергә барырга тиешле. Бер үк сукмактан барга. Бүген Ширәк күлендә каллиграфик эшләрем белән килдем. Һәм инде әйдәгез сезгә таныштырып китәм. Әлеге эштә бу инде күпләр тарафыннан бик яратылган эш, күп кеше аны ярата. Хатын-кыз силуэты һәм ул Мәрьям сүзеннән язылган. Менә Мәрьям ана, аның кулында баласы. Ул гарәпчә вау хәрефе бик символик хәреф. Ана карнындагы баланы символ итә. Һәм инде борып куйсаң, сәҗдә вакытындагы кеше. Һәм итәгендә Пәйгамбәр Әфәндебез саллаллаһу алейхи ва сәлламның хадисе «Әл-җанна тахта al-aqdam il-muhad». Менә әлеге эш һәм монда дивани, гомумән каллиграфиядә бик күп язу төрләре бар. Монысы дивани язу төре Аллаһ ар-Рахман ар-Рахим һәм менә аның симметриясе. Әлеге эштә Коранның 40 сүрәсеннән 30-нчы аят «Лилләзина ахсану фи һадиһи дунья хасана» дигән, ягъни син бу дөньяда яхшылык, игелек эшләсәң, сиңа яхшылык булыр. Яхшылык кайтар, игелек кайтар. Әлеге эшләрдә уртасында «Инналлаһа ма'ас-сабирин», Аллаһ сабыр иткән кешеләр белән бергәдер дигән. Әлеге ике эш, ул гомумән серия. Шундый кичкенә генә фигуркалар иде. Һәм бу скиф сарматларының күргәннәрдән табылган әйберләре. Аларны китапта күргәч тә рәсемнәрен, мөгезендә язу күрдем. Ул язу анда гомумән юк, чөнки ул ислам юк иде әле, ул ширда, ул до нашей эры булган әйбер. Һәм инде ул язу шуның хәтле чыкылтап тора анда, име? Мин аны әйтерсең, ягъни үзгәртмәдем дә ул язуларны. Әлеге эштә бик кулай итеп «Ля иляха илля Аллах», «Ля иляха илля Аллах» дип язылган. 10 тармаклы каты мөгез, шүрәле кулы сыман, җил яртылмый үтә алмас бармаклар арасыннан. Менә шундый тарих белән бәйләнгән серия. Һәм инде әлеге эш бүгенгә соңгысы каләм белән Мөхәммәд алейһиссәлам язылган, соңгы пәйгамбәрнең исеме һәм шулай ук тәсхиб техникасында кулдан эшләнгән нечкәдән нечкә калкалям белән бизәкләр. İşlerimiz Tatar eserde koyup, mesela koymazlar da. Peki, anlar işlerimiz. Мен 12-нче жылдан кайткач, минем директорга Расим Сулейманович Акчурин, генерал-полковникка инициатива белән чыктым оештырга совет молодежи при татарском культурном центре. Ул совет булды. Менә Рөстәм дә кардәшебез, күп кенә кардәшләр бик актив. Иң беренче ветераннарга мероприятие, икенче ятим балаларга яшьләрнең кичәләрен үткәрдек. Хәзер инде менә безгә инде тоже хәзер без бераз алга киттек, әлхәмдүлилләh, төрле эшләребез бар. Һәр яшьләр оештырсын, менә тагын да бик мотивация кебек булсын, ул форум былай гына теге килеп киттек булмасын. Иншаллах, менә шундый стимул, шундый талчок булсын, күп кенә күп яхшы эшләргә, изге эшләрне эшләргә шундый мотивация булып китсен ул татар яшьләр форумы. Киләчәктә дә күрешергә язсын Алла субхана тәала, без бик шат. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Һәм Муса Җәлилнең кыска гына мәбит дәфтәреннән кыска гына укып китәсем килә, шундый йөрәктән кыска гына шигырь. Миннән сиңа хәбәр китерсәләр, ул егылган, арып дисәләр, син ышанма бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган, антым чакыра алга барырга, хакым бармы минем абынырга, хакым бармы арып калырга. Муса Җәлил мәбит дәфтәре. Biz 3-нче тапкыр катнашабыз. 1-нче тапкыр катнашканда хәтерлим. Шундый кичкенә генә иде ул тамаша инде, нәрсә дип әйтергә. Шундый чара кичкенә генә иде, кешеләр дә бик ят гына иде. Мин бүген гаҗәпләндем.
Bunun meydanın kengayganına birinchidan, ikkinchidan erta tongdan kishilar kelganlar olan birgene şükür. Bu endi albatta forumning xizmati menimcha albatta ular beqodir tirishar. Men kutmagan edim Dursun aytgan shu qadar ko'p kishi bo'ldi ertadan kechga qadar deb. Allohga shukr qozonimiz qo'yinli. Bizning ishlagan masterlarimiz 25 ga yeta borsa birga sanasak. Chunki bizda bir turli produksiya, har bir produksiyaning o'z ustasi. Aytdik, mening opam bu sumkalarni tiga. Onun o'z ustaligi ekokojadan sumkalarni tikmay, chunki uning o'z texnologiyasi, o'z mashinkalari. Ekokojadan tiguvchilar aytdik, unda bu kundan yasalgan, shin kundan yasalgan sumkalarni tiga olmay. Şuna ko'ra mening производство yoqlari, endi ular yetishtiruv yoqlari o'zi har bir o'zinchalikli. Şuna ko'ra da ko'p masterlar bilan ishlaydi. Mana bizning so'nggi kolleksiya men silab bosim yasab aytasim kerak, u ish uchun. Kishining biz boshda o'yladik, futbolkalarni masalan ishdan ketsin bitindi, yolkini otnasina 2 kun, esa kuni bo'yina ishlagat. Biz o'yladik, demak kishi ishga da kiya olirga tegish deb. Yashil kunlarni kiya olmag'achdan, mana yangi kolleksiyani ko'rib ketasiz. U bizning bunda galstuklar rahatlanib ishga totarsha kiyinib borga bo'la hozir. Компания Байлар представляет свою продукцию на выставке Песчан Базар. К нам приходило сегодня очень много различных покупателей, да, в том числе и представители московской делегации. Совершили очень много покупок в подарок своим родственникам, так как наша продукция, она является достаточно интересной. Я считаю, что конкурентов нашей продукции на сегодняшний день нет. У нас крафтовый пакет, сургучная печать, каждый пакетик купажируется вручную, запечатывается вручную. Помимо национально-татарских чаев и напитков, у нас представлены также национально-татарские сладости в виде злаков в меду, чак-чака, варенье из одуванчиков и травы. Основные компоненты национально-татарского чая тоже представлены у нас здесь. Каждый желающий может подойти и попробовать наши напитки. Сейчас у нас заварено 3 вида национально-татарского чая. Это душица, чебрец, ягоды можжевельника, черный чай. Далее идет просто классический мятный чай с добавлением небольшого количества мелисы. И гибискус, душица, немного чебреца, мяты и немножко меда. Qalamaha way bulamaha sahayl dizbar qaranlıdı fikirimi qalamaha way bulamaha sahayl dizbar Скажите, мне за делегацияның бірсі, онда 106 кіші алышмасам, түрлі кішілер жиылғанында, кімдер анда технология өлкәсінде, кімдер фән анда мәғариф өлкәсінде, кімдер анда журналист, язушы, түрлі активистер бар. Һәм Нашылар арасында штаб татар деген оешманың яшьләрне әйтеп китәр идем, алар бик шундый тырыш яшьләр. Мин анда штабта булган беренче тапкыр былтыр октябрьдә һәм килүгә менә бөтен яшьләр мине колаш җәйп каршылар инде, менә әйдә утыр, монда шәй, монда менә анда, монда концерт, монда аралаша, әйдә син кияүдәме, өйләнгәнме, әйдә менә син кызлар. Һәммәсе шулай танышып, аралаштык инде һәм шундый кызык бер тәҗрибә булды минем өчен. Һәм шуннан бирле мин шундый Америкада шундый бер штаб кебек берәйберне ту идеясе яшәп яны биреп, шуны мәсәлән бер урын булырга тиеш. Татар яшьләр Америкага килеп аралашып, татарча сөйләшеп, анда шәй эчеп, уртак бәлки контактларны эшләп, менә уртак бәлки бизнес мәсәлән бар бит төрле профессия кешеләр әйбит. Мәсәлән, әгәр безнең бер кеше кемдер бизнес эшче икән, мәсәлән, бер стартап IT өлкәсендә, аңа кирәк анда продукт менеджер, анда project manager, программист кирәк, анда тестировщик кирәк, анда төрле вот шундый data analyst кирәк. Шундый төрле профессия кешеләрен туплап бер татар стартапы төзегәндә дә уңайлы килеп чыгырды мәсәлән. Юристларның ярдәме кирәк мөмкин, экономистларның. Чөнки татарга барбер күбрәк эшенә бит инде башка кешеләр белән эшләгәндә. Шуңа күрә мин форумны беренче чиратта, менә бу чиратта, бу 2018 елгы форумны шундый бер чара итеп менә үземә күзалладым. Күп менә үземә урухыма якын килгән һәм үземә менә бизнес алып барырга мөмкин булган кешеләр белән аралашу булгач, мин үземә дә теге бик күңелле һәм приятно булып китте инде. Өчен теләкләр ул яшьләр татарча сөйләшегез, үз милләтегезне онытмагыз һәм бер-берегезне ярдәм итеп, поддерживать итеп һәм аралашып, танышып яшәгез. Рөстәм кардаш белән бәхет, шатлык һәм якты көннәр, ике дөньяда да бәхет теләп калабыз. Без булдырабыз кадерле кардәшләр. Без бер булдырабыз.